Беркемгә дә сер түгел, Татарстан Республикасы соңгы елларда бөтен Рәсәй күләмендә чын мәгънәсендә спорт державасы итеп үзен таныта алды. Универсиадага әзерлекнең иң яхшы билге астында үтүе, муниципаль һәм дәүләт хезмәткәрләре, төрле структуралар, ветераннар, укучы, укытучылар арасында барган спартакиада республикада яшәүче халыкны массакүләм спорт белән шөгыльләнүгә зур этәргеч һәм сәламәт яшәүдә өндәүче зур пропаганда булып тора. Менә Балтач районы да шушы күрсәткечләрдән артта калмый. Бүгенге көндә Балтач районында милли көрәшне тагын да үстерү, җанландыру, яшь көрәшчеләрне ачыклау максатыннан ел саен традицион рәвештә район хакимияте башлыгы призына татарча көрәш ярышлары уздырылып килә. Ә быелгы ярышлар аеруча мәртәбәле, егерменче тапкыр үткәрелә. Менә инде үзебезнең шушы Балтач дип аталган мәһабәт залыбызда, спорт, спорт сараенда безнең инде 20 мәртәбә Балтач муниципаль район башлыгы призына көрәш ярышлары үтә. Нәкъ моннан 20 ел элек хәзерге инде авыл хуҗалыгы министры булып эшли торган, көрәш федерациясен, республиканың көрәш федерациясен җитәкләгән Марат Готов улы Ахметовның э, җиңел куллары белән башланып киткән ярыш менә инде 20 кат үтә. Чыннан да э, ярыш бик оешкан төстә, командалар бик нык әзерлек белән килгәннәр. Бүгенге көндә монда 26 команда, 160 көрәшче көч сынаша. Инде менә нинди генә ярыш булмасын, районнар белән таныштырганда игътибар итә торгансыздыр. Балтач батырлары дип эндәшәләр. Чыннан да гына инде 13 тапкыр Муса Җәлил турнирын откан районыбыз безнең 4 тапкыр авыл хуҗалыгы президент Татарстан чемпионатларын үткән. Инде менә быелдагын 2015 елны дагын бик көрәш өлкәсендә бик уңышлы ел булды дип әйтәсем килә, чөнки менә моннан 3 ел элек кенә әле без гомуми рейтингта республика буенча 11 урында, узган ел инде 4 урында, быел менә 8 ярышның нәтиҗәсе буенча инде Мамалыштан әз генә калышып икенче урынга менә алдык. Шуннан дагын районыбызда көрәшкә игътибар нык бирелә. Әлбәттә генә инде район җитәкчелеге Хуҗалык, оешма, предприятиеләрнең менә шушындый җылы карашы булмаса, шушындый зур уңышларга ирешә алмаган булыр идек. Мин инде алдан ук үземнең яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе буларак аларга олы рәхмәтемне җиткерәм. Чыннан да менә инде финанс яктан да, экономик яктан да тотрыксызлык вакытына карамастан, мин алда әйтеп үткәнчә, инде безнең 16-дан артык ярыш үтә. Һәрберсе инде, һәрберсе моның иганәчеләр ярдәме белән башкарыла. Безнең инде бер генә спорт төре дә юк моның хәтле иганәчеләр ярдәме белән үтә торган. Әлбәттә генә инде менә шушы ярышлар аркылы безнең Балтач районыбыздан атаклы Фидәил Шакировлар, Гарифуллин Васил абыйларыбыз, Хайретдинов Айдарлар, бер туган Рафиковлар, менә шушындый данлыклы, атаклы көрәшчеләребез чыккан. Әлбәттә инде алар безнең районыбызны республика күләм генә түгел, Рәсәй күләмендә таныта алган. Инде шөкер, менә инде хәзер аларның уллары, балалары, оныклары әкренләп үсеп киләләр, районыбыз данын яклап киләләр. Шуңа күрә инде алдагы үсеп килә торган буынга тагын гомумән барлык райондашларга, барлык татар халкына әйтәсем килә. Чыннан да гына инде үзебезнең йөзек кашы булган шушы көрәшебезне онытмаска, алга таба да ныклап шөгыльләнеп, инде үзебезнең даныбызны еракларга танытырга насыйп булсын дигән теләктә калам. Бу ярышта мин инде 10 мәртәбә катнашам һәм төгәл генә әйтә алмыйм, ничә тапкыр чемпион калганымны хәтерләмим ансын. Но Бу ярышларда елда катнашып киләбез. Үзебезнең авыл командасы белән бик уңышлы гына чыгыш ясыйбыз. Приздан төшкән юк команда белән. Ну, менә быел Алла бирса беренчелекне алырга тырышып карыйбыз. Ну, әле алдан әйтеп булмый нәрсә буласын. Барысын да келәм күрсәтәчәк. Шуңа күрә имгәнмичә матур гына көрәшергә җегетләргә. Безнең бит инде яшь олыгаюга бара, яшь чыгып бара безнең. Э, яшьләр хәзер көчле. Әзерләнмичә генә хәзер яшьләрне отып булмый инде. Әйе, әлбәттә, мин яшь балаларга әйтер идем, көрәшкә йөрсеннәр, курыкмасыннар. Имгәнү алабыз. Травма алабыз дип, ул спорт булгач төрлесе була инде, имгәнмичә дә калмыйсың. Травмалар үземдә дә булды. Теге ярышка барып җиңелеп кайтып, эй, миннән булмый икән дип уйламасыннар. Э, даими шөгыльләнергә кирәк, үз өстендә эшләргә. Гел шөгыльләнсәң генә результат булачак дип әйтәм. Э, шәхсән үземнең исемнән э, Балтач районы башлыгы Рамил Рашитович Нотфуллинга рәхмәтемне җиткерәм. Көрәшләргә шундый үзенең игътибарын булдырган өчен олы рәхмәтемне җиткерәм.